Unutmağız bizini, yaşıra kaytığız balalar. Mene şunu tınlap alam da, жылыйм да. Шул тиклем теге сүзләре, көйі һәм үзелнең тавышы, ничек дип әйтим икән, бу инде тандем да беренчедән, икенчедән ул лучше этого не бывает. Бөтен җыр теге моңардан да яхшырак була алмый, бөтен җырчы җырласа, бәлки алай күңелгә ул кадәр тәэсир дә итмәс иде. Менә монда барысы да үз урынында умлыкка эләккәннәр. Татарча җырлап, татарча җырлар белән шундый матур шоу тамаша белән стадионнар җый, ул безнең халыкның әлбәттә менә ул бит киләсе буынга менә без пример күрсәтәбез дигән кара, безнең татарча ничек иттереп күтәрергә була ди. Россиянең иң төп сәхнәләрендә менә шушы төп, шуңа күрә топ дибез без аларны. Җырчы буларак, кеше буларак, тырыш буларак һәм шуңа күрә нәкъ шулай эшләргә дә кирәк дип уйлыйм. Ничектер мин Айдар абыйда укыганда безнең вокал классына Гүзәл белән Илдар килеп керделәр. Минем аптыраганы күрсәң, ул вакытта Гүзәлнең кыкрас чыгып барган вакыты, ул теге бик тауга менеп бер җырладым. Аны менә шушы җырлары әлбәттә миңа якын теге. Ömür үтә язмыш йомгак үтә. Үз балаңның сүзләре бит рәнҗемә йөрәгем түз. Туры йөрәккә кадала, балаң әйткән авыр сүз. Бөтен җиренә җиткереп, әби мәрхүм әйтмешли, тыкрыкларына кире бетеп җырлый ул. Менә беләсең, менә шуның хатлы. Дошманнар көнләшсен, без инде яратабыз. Гүзәл Уразова, Хания апалар, Зәйнәп апалар, Салат абыйлар кебек иң популяр җырчыларыбызның берсе. Мин студент булганда Гүзәлнең яңа җырлары чыккан вакытта әле бөтен татар дөньясы аның җырларын белә. Гүзәл Уразовны белмәгән кеше юк. Аңардан да популярнырак кызлар арасында җырчы юк. Син кайсы җырын җыратасың? Озак яшәгән шатлык белән. Күп җырларын, элекке җырларын, яңа җырларында, ромашкаларында. Үзебезнең татар кызы. Ничек сөенмәскә үзебезнекеләр өчен? Бик сөенәм. Милли моңнарыбызны саклап калсыннар, татарлыгыбызны саклап калсыннар, динебезне саклап калсыннар, һәм инде матур итеп гаиләләрне саклап калсыннар. Чөнки менә шушы бөтен уңышның төбе ул гаилә. Гаиләдә тыныч, гаиләдә бердәм булып, матур итеп эшләгәндә эшләргә була. Хатын-кыз бер үзе генә әллә нәрсә майтарып булмый. Алар бергә эшлиләр Илдар белән. Хәзер инде әнә кызлары җырлый. Бергәләп. Менә бу гаилә, дус гаиләнең хезмәт имеше. Instagram'da özün alıp barasın. Әйе. Кешегә үзең җавап бирәсең. Һәрбер кешегә үзем җавап бирергә тырышам. Барысына да җавап биреп бетермәй. Анда 200-300 комментарий булып китә. Миңа ошаса, берәр була бит инде шундый кызыклы комментарий. Теге шунда гына уй фикере килә дә, и шунда җавап биреп куям. Вакыт булса, китеп барсам, телефон тотса, анда бит инде күп без бит инде юл өстендә йөрәбез гел. Шуңа җавап бирмәсәм ачуланмасыннар инде. Атты ачуланган кешеләр дә бар инде, миңа җавап бирмәйсең дип. Миңа һәрбер кеше дустым. Ни өчен? Миңа начар итеп кирип язган кеше дә ул миңа дус. Чөнки ул анда утыра. Ни өчен утыра ул анда? Кызык булса да, кызык булмаса да, ул анда килгән һәм утыра, аңа нәрсәдер кирәк. Димәк, ул минем дустым. Мин беркемне дә мәҗбүри анда кертмим, утыртмыйм һәм нинди комментарийлар язса да мин кешенең эчке дөньясын аңлап мәйтәм. Ни өчен ул алай язган микән дип, аны аңлап, тырышып, аңа дустым, син аңла инде, син харышын дип язып куям. Мин халыктан чыккан кеше. Мин шулай ук халык белән бергә утырып ашарга да мөмкинмен, алар белән басып сөйләшергә дә мөмкинмен, аларның зарларын тыңлап, аларга киңәш тә бирергә мөмкинмен. Мин халык кешесе.